Газета журналларга язылуу дәвам итә. Райондашларыбыз яратып район газетасын алдыра. Сез газета журналларга языласызмы? Шушы сорау белән респондентларыбызга мөрәҗәгать иттек. Авыллыкларын алып укыйм, журналлар алам. Тагы нәрсәләр. Авыллыклар әйбәт газета. Район газеталарын алабыз. Бигрәк тә авылларына язылабыз инде, язылмый калган юк. Бөтен яңалыкларны шуннан белеп торабыз. Укып барабыз. Бик яратып укыйм авылларын. Ел сайын язылабыз, 6 ай сайын язылып торабыз, укыйбыз, яратабыз. Бөтен яңалыкларны авылларына белеп торабыз, Аллага шөкер. Балаларга Салават күпре, Ялкын, Көмеш кыңгырау алабыз. Газета журналларга язылам. Бик тә яратып укыйм. Авылларынан әлбәттә инде бөтен яңалыкларны укырга кирәк бит инде безгә. Аннан соң мәгариф укырга яратам. Гаилә һәм мәктәп. Һәм ватаным Татарстан инде соңгы яңалыкларны укырга бик кызыклы ниләр. Аннан соң инде без татар теле укытучылары булгачтан инде Мирас журналларын, сөембикәләрне дә бик яратып укыйбыз. Безнең баланы авыл җирлегендә авыллары газетасына бик теләп язылалар. Почти инде бөтен кеше, чөнки анда өлкәннәр күп, өлкәннәр газетаны укырга бик яраталар. Без үзебездән гаилә белән район яңалыкларын шушы газета аша беләбез. Бөтен кешегә дә теләрием, газетага язылсыннар иде. В основном выписываем на русском языке, так как население у нас 50 на 50% русских, 50% татар в основном. Поэтому, в основном выписывают русские. Маловато на татарском языке. Рубрики нравятся. В основном мы в первую очередь смотрим объявления, что продается, что покупается. Газета журналларга без һәр вакыт язылып килдек, моңынча да хәзер дә язылып торам, үзем генә булсам да һәр вакыт авыллыклары газетасын иң беренче алам, укыйм, бөтен башыннан азагына укып чыгам. Шул хәтле рәхәт була, үзебезнең район белән, үзебезнең авылдагы бөтен шушы яңалыклар белән, бөтенсе белән танышып барам.